Әбисенең шулпы шыңы онығының жанын қаға. Яңа буын оныкларда шыңлармы ул? Менә шушындый шигырь юллары белән мин сезгә үземнең мастер-классны башлап җибәрәм. Әлбәттә, инде бүген без сезнең белән сөлге турында сөйләшербез. Татар халкының иң түрендә эленеп тора торган, бүтән бәйрәмнәрдә менә шушы сөлгедән башланган, бебей туса да, туй бәйрәмнәре булса да, сөлгеләр белән каршы алганнар, ипи, икмәк белән каршы алганнар. Менә шушындый кадерле үзебезнең татар халкының һәйкәлгә тиң сөлгесе белән таныштырам мин сезне. Ә инде сөлгене, менә бу һәйкәл дип әйттем бит. Һәйкәлне карап торсаң гына, аңа чәчәкләр утыртып торсаң гына, безнең һәйкәлләребез саклана. Ә менә бу һәйкәлләрне саклаучы безнең татар хатын-кызлары. Менә шушы сөлгеләр дигәч инде мин сезгә иң борынгы сөлгене күрсәтеп китәсе килә. Бу инде минем бабамның от чабышында алган сөлгесе. Мин аны бик кадерләп саклыйм. Бу сөлге кызыл башлы сөлге дип атала. Алар аны сукканнар да һәм суккан вакытта чигеп тә барганнар. Чигү өлгеләре дә барган. Менә бу сөлге минем һәр вакыт Мәскәүләргә дә йөри үзем белән. Ул миңа һәр вакыт юлда уңышлар китереп бара торган бабамның сөлгесе. Кадерләп саклыйм мин. Иң кадерле ядкар минем өчен. Ә сөлгеләр төрле-төрле була. Төрле-төрле чигешләр була сөлгеләрдә. Сөлгеләрне шокмаклап та чиккәннәр, собак сыман җөй белән дә чиккәннәр. Ә без инде бүген сезнең белән тамбур чигешен өйрәнербез. Тамбур белән ничек чигеп була сөлгедәге бизәкләрне. Ә сөлгеләрне башта башлаганчы аңа инде үзебезнең татар чигешләреннән карап, аның традицияларына таянып, өйрәнеп, аларны байытып, тагын да иҗады якын килеп, менә шушы орнаментларны эшләргә кирәк. Орнаментлар алар берничә төрле була. Мин инде монда геральдик букет дип атала, бер ягын гына ясадым. Үзәктә бер зур чәчәк һәм шушы чәчәктән чыгып китә букет. Ике якка да симметрия белән. Менә шушы букетны сезгә ясап куйдым мин. Ә инде сөлгенең үзенең кагыйдәләре бар. Сөлге дигәч, әле бу букет белән генә бетми. Аның аскы ягыннан да, өске ягыннан да менә шушындый дулкын сыман бизәкләр, раппорт дип атала. Раппорт бизәкләр булырга тиеш. Шул вакытта сөлге җыела. Ә сөлге тагын да җыелсын өчен безнең бабалары, әбиләребез менә шушындый бәйләгәннәр, шушындый матур шилтәрләр. Һәм алар менә сөлге башын чигеп бетергәннән соң, менә шушындый матур шилтәрләр тигеп куя торган булганнар. Ул чагында инде ул сөлге бөтенләй чын сөлге булып кала. Аның кая карарга белмисең, шилтәренә караргамы, чигешенә караргамы. Аны шуның өчен түрдә саклыйлар бик кадерләп. Менә берничә үземнең әбидән, әнидән калган шилтәрләрне дә минем сезгә күрсәтәсе килә. Ул бу шилтәрләрне инде карават башларына да куйганнар, карават жопмаларына да тигеп куя торган булганнар. Менә шушы шилтәрләрне алалар, ниләр крючоклар белән бәйләп тә утыра торган булганнар. Менә бу тамбур белән чигеш, менә минем бу кызымныкы үземнең, синең әниеңнеке балам. Кызымны чигәргә өйрәткәнем. Ул әле 3нче класста укыйдыр. Син ничәнче класста? 3нче класста. Менә 3нче класста синең әниең чиккәне миңа, менә шушы нейне мин аны бик кадерләп саклыйм. Кайбер җире чигелеп тә бетмәгән. Кадерле әниемә дип язып куйган ул менә миңа. Менә хәзер син 3нче класска җиттең инде, менә ничек гомер үтә. Менә шушы ул да тамбур белән чиккән иде. Тамбур белән чигәр өчен чигү җибе алына бик матур гына чигү җипләре. Шул чигү җипен бизәгенә карап сайлыйсың инде. Тамбурның, бараның эре тамбур,
Бар аның уак тамбур дип атала, бар ире тамбур. Ире тамбур эшләгәндә, менә карагыз әле, ул тамбур нинди шылбыр кебек үрелеп бара. Ире тамбур эшләгәндә чигү җибен күбрәк саплыйсың энәгә. 5-не сапларга була, 6-ны сапларга була. Кече тамбурны менә ул нинди нәфис булып бара. Анда инде бер генә кат чигү җибен аласың, җә 2 кат аласың инде. Менә кайбер җирдә шулай нечкәрәк чигергә кирәк, кайбер җирдә ирерәк чигергә кирәк. Менә татар халкының шушындый матур төсләренә мин һаманда, олар бит цветоведение, төсләр турында фәнне дә белмәгәннәр. Олар менә композицион төзелешне дә белмәгән элеккеге безнең әбиләребез, әниләребез. Мин хәзер дә баш ватам. Ничек шушлай иттереп, матур иттереп композицион, аның формасын, ниен, законнарын белделәр микән, төсләрне ничек шушлай матур сайладылар микән дип хәзер дә уйлыйм. Менә без сезнең белән шушы матурлыкны өйрәнә башларбыз, сөлгенең чигешләрен өйрәнә башларбыз. Тамбур чигешен күрсәтәм мин сезгә. Тамбур чигешен эшләр өчен чигү җипләре мулины дип атала инде ул. Магазиннарда сатыла, хәзер бик күп төрләре бар. Менә шушындый чигү җипләре кулланыла. Чигү җипләре бик күп, төсен һәм чигү җипләрен алганда мин инде сойларга тырышам. Менә бер төс кырына аңа шашлы берничә төсне алырга кирәк. Менә мәсәлән, бірні қызылны, бірні яшылны, бірні сарыны алдың түгел, ақырынданың оттенклары болса, чигу шуның хәтлі байрақ була. Шуңа күрә бір төсін сайлайсың да, аның қырына бірнеше түрлі төсіні алырга тырышасың. Менә монда зәңгәр төс бит инде, әйме? Менә минем дә зәңгәр төснең төрле оттенклары, күрәсезме? Алар чигеш бик матур чыга, катлы-катлы иттереп чигәргә чәчәкләрне, тагын да төсләрне байыта. Хәзер инде менә мин сезгә шушы тамбур чигешен күрсәтәсем килә. Бу инде илмәк чигеш дип атала татарча инде. Шуңа күрә тамбур сүзе ул немец теленнән алынган. Менә поездларның вагоннарын беркетәләр бит әле, берсен бәйләп куйган кебек итеп, әйме? Алар арасында тамбур шундый цепочка шылбыр. Менә шушы сүздән чыккан дигән версия бар. Мин инде менә үзебезчә татарча илмәк чигеш дип атыйм аны, чөнки менә хәзер җепне саплыйбыз да, менә шушы эшләгән линия буенча без чигәргә тиеш. Аның өчен менә шушлай иттереп әйләндереп куябыз, илмәк ясап, әйме? Һәм менә шушы илмәкнең эченә керәбез дә, алга таба менә шушы линия буенча кадыйбыз. Һәм тартып чыгарабыз. Менә илмәк эчендә кала безнең, менә. Күрәсезме? Илмәк эчендә кала безнең. Җебебез. Менә хәзер тагын менә шушлай уратып куям да, тагын менә шушы илмәк эченә кадыйм да, тышка чыгарам. Менә. Менә икенче илмәк барлыкка килде хәзер сезнең белән. Менә шушындый чигеш тамбур чигеше була. Әлбәттә, бу чигү җипләре кырына ялтыравыклы җипләр дә алырга мөмкин, төрле җипләр алырга мөмкин. Менә монда ирис җипләрен дә алырга була, менә миндә ирис җипләре дә бар. Ниләрне, рәсемнәрне сүлгеләргә куян аласыз, китапларданмы, или үзегез уйлап чыгарасызмы? Мин заманында мин бик бәләкәй чагыннан ук чигү була икән, мин балачакны хәтерлим. Шуңа күрә мин бәләкәй чагында ук минем апаларым да чигүче булды, әнием дә, әбиләрем дә чигүче булды. Мин һәр вакыт күзәтә дирем, нинди чигешләр, нинди ойлардан алалар алар. Менә минем алардан 40 елдан артык җыйган ниләрем бар. Чигү үрнәкләре. Азат хатыннарда кайткан ул элек. Алар аны шундый кадерләп саклап, калькаларда җыртылып беткән инде ул калькалар. Мин аларга да карап өйрәндем. Анары бик күп китаплар укыдым. Художественно-графическое отделениеда курс өчен шушы чигү буенча яздым. Аннары 3нче курстан соң, аннары 5нче курста инде мин дипломный эшне чигү буенча алдым. Бердән-бер студент худграфның 3 группадан бер үзем чигү буенча якладым мин. Хәни апа, бу чигүләр белән нәрсәне аңлатамысың?
Оңлата, мен үземдәген матурлык, чәчкәләр, яфраклар гына дип йөридем. Бер вакыт Мәскәү Сабантуенда мен триптих алып бардым. Шундый зур геральдический букет, ике якта ике эш тагын, өч эш. Хәзер бер бик танылган художник килде минем кырма рәссам хатыны белән Мәскәү Сабантуенда. Сеңлем кочаклап алды, шатты минем бу чигешләрне, ул чигешләр балаларда әлдә тора. Бу нәрсәне аңлатасың инде дип сорады. Мин инде орнаментның бөтен мотивларын, чәчәк мотивларын, яфрак мотивларын, анда чәчәкнең 200дән артык ниян әзрәк санап чыгып, аңлатам инде үзебезнең татар орнаментын. Шуннан бу хәзер хатынына карады да, шедевр создала, а сама ничего не поняла, диде. Шуннан миңа бик ни булды бу, сорадым мен. Гафу итегез, мин әйтәм, сез миңа аңлатыгыз әле, шедевр дип әйтәсез, орнаментны ясадым бит мин, татар орнаментын димен. Юк ди, сез эшләгәнсез, хатын-кыз образын, уртадагы чәчәкте хатын-кыз образын ясагансыз, һәм аның балалары төрле якларга үрелеп чыгып киткән бутоннары, оныклары, буыннарның чигелеше бит, буыннарның үрелешен шуны аңлатырга теләгәнсез бит сез. Шуннан соң мин инде чигешләрне менә Союз художниковка кергәнче аңладым, һәрбер чигешнең темасы булырга тиеш, һәрбер композицияның эчтәлеге булырга тиеш. Һәм шуннан соң инде мин теге коры орнамент кына дип карамыйм, һәрбер чигештән мәгънә эзлим.